Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 15 май пәнҗешәмбе көне атна кичен Әнкарада 13 сәгать сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 ершеннәре белән 3 тапкыр w.trt.dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вотис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан чәршәмбе көнне Анталиядә узган рәсми булмаган НАТО очрашуы кысаларында тышкы эшләр министрлары өчен оештырылган кичке аш мәҗлесендә ясаган ачылыш чыгышында булай диде. Иттифагыбыз яклап килгән тынычлык һәм тотрыклылыкның иң төп кыйммәтләре Украина һәм Газа кебек урыннарда моңарчы күрелмәгән дәрәҗәдә зур куркыныч астында. Фидан НАТОны кешелек тарихының иң уңышлы иттифагы дип атады һәм аның көче фәкать коллектив гаскәри көчтән генә түгел, тагын да мөһимрәк булган уртак кыйммәтләр, принциплар һәм фикерләр җәмгыятен вәкиллек итүдән килә дип белдерде. Бу катнаш кыенлыклар белән бергә террорчылык безнең демократияләр өчен җитди куркыныч тудырган вакытта була. Бу кыенлыкларны җиңүдә иң мөһим көчебез бердәмлек һәм бергәлек булуны дәвам итә дип өстәде министр. Фидан җыелышның әһәмиятенә игътибар җәлеп итеп, пәнҗешәмбе көнне узачак очрашуларның июнь аенда уздырылачак Гаага саммиты алдыннан тыгыз сөйләшүләрне үз эченә алачагын әйтте. Ул кичке ашның рәсми булмаган атмосферада фикер алышу өчен форсат бирүенә өмет белдерде. Украина һәм Русия 2022 елдан бүгенгә кадәр беренче тапкыр сөйләшү өстәле артына утыра. Владимир Путин бүген Истанбулда үтәчәк солых сөйләшүләре алдыннан тышкы һәм саклану министрлары белән югары дәрәҗәле очрашу үткәрде. Очрашуда тышкы эшләр министры Сергей Лавров, яңа билгеләнгән саклану министры Андрей Белоусов, гомум штаб башлыгы Валерий Герасимов, именлек шурасы сәркатибы Сергей Шойгу, шулай ук Русиянең күзләү һәм эчке именлек агентлыклары җитәкчеләре катнашты. Америка Кушма Штатлары илбашы Дональд Трамп Риядка рәсми сәфәре вакытында соңгы 25 елда беренче мәртәбә АКШ илбашы буларак Сүрия җитәкчесе белән очрашты. Бу узган декабрьдә Бешар әл-Асадны бәреп төшерүче лидер Әхмәд әш-Шара иде. Сүриянең вакытлы хөкүмәте башлыгы әш-Шара һәм Трамп Сауд Арабстаны тәхет варисы Мөхәммәд бин Сәлман белән бергә онлайн рәвештә Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган да катнашкан утырышта кул биреште. Трамп әш-Шарага Фәлестин сугышчыларын илдән чыгарырга һәм яңа Сүрия хакимиятләренә Даиш террор оешмасы тоткыннарының лагерьләрен үз контроленә алырга тәкъдим итте дип хәбәр итте Ак йорт. Рияд шәһәрендә оештырылган зур саммитта фарсы култыгы лидерлары АКШ илбашы Дональд Трамптан Израильнең сугышны бетерү өчен ярдәм сорады һәм Сүрияне хуплауларын җиткерде. Сауд Арабстаны принцы тәхет варисы Мөхәммәд бин Сәлман АКШ белән мөнәсәбәтләрне стратегик дип атады. Газадәге вазгыятьне йомшарту, сугышны туктату һәм Фәлестин мәсьәләсенә киң кырлы чишелеш табу өчен АКШ белән хезмәттәшлек башкарабыз, диде ул. Катар әмире Трампны кызыл килем җәеп каршы алды һәм сәфәрне тарихи дип белдерде. Америка Кушма Штатлары Катар мөнәсәбәтләрендә баскыч булуын әйтте. Тарафлар барлыгы 1,2 триллион долларлык зур килешүләр имзалады. Ике лидер да бу хезмәттәшлекләрен яңа чор дип атады. Шейх Тәмим сөйләшү искиткеч иде дип төбәктә тынычлык урнаштыруга юнәлүләрен ассызыклады. Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяху Трампның якын көнчыгыштагы махсус вәкиленең Хамас белән утны туктату сөйләшүләрендә йомшарырга чакыруына колак салмый. Күп тапкырлар үткәрелгән сөйләшүләргә карамастан Нетаньяху җитәкчелеге сөйләшү төркемен киңәйтүне яисә тотышын йомшатуны кире какты. Израиль көчләре Газаны бомбага тотуны дәвам иттерә. Хан Юнус янындагы һөҗүмнәрдә ким дигәндә 80 кешенең гомере өзелде. Араларында 22 бала да бар.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Авасы радиосында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Түркиянең тышкы сәясәте таушы дизбәмезнең бүгенге чаралышында тискәре карашлар һәм чынбарлык Авропа парламентының Түркия хисабы темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фән докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Авропа парламенты Гомум шурасының 2025 елның 7 май көнне кабул иткән 2023-2024 Төркия хисабы беренче карашка ук объектив булудан шактый ерак тоела. Авропа парламенты хисабында Төркиянең демократик стандартларында артка кителүе алга сөрелеп, кеше хукуклары торышына карата авыр тәнкыйтьләүләр юнәлтелгән. Мәсәлән, хисап Төркиянең хөкем чыгару системасының бәйсез булмавы һәм оппозиция вәкилләренең сәяси мотивлар белән тәмәк итеп алынуы рәвешендә бәйләүләр ясалган. Югыйсә, Төркиядә хөкем чыгару барышы бәйсез мәхкәмәләр тарафыннан алып барыла һәм хукук өстенлеге нигезе гамәлдә. Хисап моннан тыш, Төркиядә Авропа кеше хукуклары мәхкәмәсе карарларының үтәлмәвен, Осман Кавалы һәм Сәләхетдин Демирташ кебек шәхесләрнең әле дә сак астында булуын тәнкыйтьли. Фәкать бу тәнкыйтьләүләр телгә алынган мәхкәмә эшләренең террорчылык белән бәйләнешле булуына кагылышлы хукуки нигезләмәләре һәм Төркиянең террорчылыкка каршы көрәш мәсьәләсендәге сизгерлекләрен тулысынча игътибарсыз калдыра. Хисаптагы иң бәхәсле бүлекләрдән берсе Төркия ил башының Дөнья Кипр Төрек Җумһуриятенә ясаган соңгы сәфәре турындагы белдерүләре. Авропа парламенты Гомум шурасы ил башы Рәҗәп Тайип Эрдоганның Дөнья Кипр Төрек Җумһуриятенә сәфәрен бер тавыштан гаепләде һәм бу сәфәрне халыкара хукукка каршы һәм провокацион адым буларак бәяләде. Хисап Авропа Берлегенең Дөнья Кипр Төрек Җумһуриятен танымау юнәлешендәге тотышын кабатлап, Дөнья Кипр Төрек Җумһуриятен яу астындагы төбәк кебек күрсәтелә һәм Төркиянең утрауда булуын канунсыз итеп күрсәтергә тырыша. Бу караш тотышы Кипр мәсьәләсендә бары тик Кипр грек тарафының карашын чагылдыручы һәм Кипр төрек халкының хукукларын санга сукмаучы җитди тискәре мөнәсәбәтне күрсәтә. Авропа парламенты хисабында Кипр проблемасына бары тик ике җәмгыятьле, ике төбәкле федерация нигезендә чишелеш тәкъдим ителүе дә шулай ук тәнкыйтькә ачык, чөнки бу тотыш утраудагы сәяси һәм гамәли чынбарлыкларны һич күрмәмешкә салыну мәгънәсенә туры килә. Беленгәне кебек, элек федерациягә нигезләнгән чишелеш тырышлары Кипр грек тарафының килешмәүчән тотышы аркасында нәтиҗәсез калды. Килеп җителгән вазгыятьтә Дөнья Кипр Төрек Җумһуриятенең суверен тигезлек принцибына нигезләнгән ике дәүләтле чишелеш визионы утрауда дәвам итә алырлык бердәнбер формула. Авропа парламентының Төркия дәүләт башлыгының мустақил Дөнья Кипр Төрек Җумһурияте дәүләтенә ясаган сәфәрне гаепләү өчен махсус утырыш үткәрү һәм бу сәфәрне легал булмаган гамәл кебек тәкъдим итүе дипломатик әдәпсезлектән тыш хукуки яктан да нигезсез тотыш. Хисап Төркиянең соңгы елларда алып барган тышкы сәясәтен дә тәнкыйтьли һәм Анкараны Авропа Берлегеннән читләшүдә гаепли.
Avrupa parlamentına göre Türkiye namzat ilden kübrek geopolitik kündəş kebek hareket ete. Berekte Avrupa bölgenin tışkı siyaset yönelişine turu kilmegen adımlar yasay. Avrupa parlamenti hesabındağı Türkiye'nin tışkı siyaset adımlarına qarata gayıplevler, Ankara'nın beysiz hem müstakil aktör bolarak hareket etu hukukun songa sokmauşı uzunçalıkta. Türkiye, milli manfaatların soqlaw hem regional meselelerde öz tezislerin yoqlaw hukukuna iya suveren devlet. Avrupa parlamenti ise bu şımarlıqni iqtibarsız qaldırıp, Türkiye'den bütün tışkı siyaset prioritetlerin Avrupa bölgenin yönelişine buysunduruna getir. Bu qaraş tutuşı şundaqçı hem devam etuşan tugil. Türkiye, Avrupa parlamentinin qırız hem köp uçraqda tiskari qaraşlı tanqidlewlerine qaramasdan, Avrupa bölgesi bilen münasebetlerin konstruktiv negizde alıp baru ixtiyarın saqlay. Ankara, bütün ağzalik maqsadın hem Avrupa gailesinin ölüşü bulu idealına əlide əhamiyet biri, demokratik standartların uyuşturu, kamilleşturu hem hizmettaşlık ülkelerin kengaytu yönelişine tırışlık sarf ete. Mesela Türkiye migrasiya krizisi, energiya qorqunuşsuzluğu, NATO kısalarındaki yüklemeler gibi bir türküm mühim meselede. Avrupa bölgesi için vaz geçilmez ortak buluğun gamali olarak ispatladı. İki oklu ihtiram hem menfaat negizinde alıp buralaşak münasebet modeli hem Türkiye'nin hem de Avrupa'nın faydasına bulacak. Bu nispetten Ankara öz buruşun öterge əzir buluğuna basım yasab, Avrupa parlamentinden de şuşunlu yok hareket rəvişin kete. Avrupa parlamenti qoy bir dairelerinin lobbilerin yoğuntusunda kalıp, Türkiye'ni şitleştiruşu, aldan ok tiskari münasebetle tutuşun şitke koyup dururga. Münasebetlerde konstruktiv gün tertibine, diyalogga hem hak hukukdan ixtibar etilüne negizlengen yoldan barga tiş. Avrupa parlamentinin tanqidlewleri şımbarlıqqa hem gadilik duygusuna turu kilmegenlikten bu tanqidlewlerge cevap berilüü mümkün tugil. Türkiye, Avrupa Birliği münasebetlerinde olga kitiş, bari tek taraflarının birbirinin legal hukukların hem burçuların hürmet etken, tiskari qaraşlardan arıngan tutuş bilen mümkün bulala. Ankara, bu ihtiyar köşüne iya buluğun belgilep, Avrupa Birliği uyuşmalarının birlikte Avrupa parlamentinin objektif hem konstruktiv tutuşunu öz etu zarur. Türkiye, Avrupa seyahatin iki yoklu ihtiram hem menfaat tegizligi içinde alıp baruda tevekkül hem Avrupa parlamentinden de şuşundayuk konstruktiv tutuşunu körügetili. Bu kütülgenler kanatlandırılgan şaktı. Hem Türkiye'nin Avrupa Birliği aqtalik barışı hem de umum olarak Türkiye-Avrupa münasebetleri selamet negizde alga taba alıp barılacak. Muhtaram tamşar, Halkara Münasebetler Bölgesi Fenler Doktoru Cemil Duaç İpek'nin anlatmasını tanıdığız. Kelesi toğuşuda görüşkünge kadar isen imen bulunuz. Türkiye'nin tışkı siyaseti. Türkiye Ovazı Radyosu her vakit takışa yanınızda. Tatarlardan Türkiye'ye muhacirligi.
Мақтаран тоңшар, Түркияге татар хүчрәтенә багышланган тапшу тезмәбезнең бүгенге 20-нче бүлегендә Муса Джаруллах Беги турында сүз алып барабыз. Бегиев Муса яки Беги Муса иҗади тәхәллүсе Муса Джаруллах. Бүйük татар дин белгече, философ, публицист, 20-нче гасыр башындагы Русия мусульманларының прогрессив хәрәкәте лидерларының берсе. Муса Ярулла улы Бегиевның туган көне хакында төрле чыганакларда төрле даталар күрсәтелә. Кайсы бирләрендә 1873, кайсыларында 1874 яки 1875 багызы чыганакларда исә 1879 ел күрсәтелә. 2025 елда Мәскәүдә Россия Федерациясе Дөнья назараты тарафыннан Муса Бегинең тууына 150 ел тулы белән бәйле чаралар булачагы турында мөфтият сайтында белдерелә. Муса Беги Пенза губернасы бүгенгесе көндә Пенза өлкәсенә керә, Каменский районының Кикино авылында. Әтисе Ахун булып билгеләнеп, гаиләсе белән Ростов-Донга күченергә җыенып йөргән вакытта якты дөньяга килә. Башлангыч белемне гаиләсендә Ростов-Дон шәһәрендә алганнан соң ул Казанның Апанай, икенче төрле Касымия мәдрәсәсендә, аннан соң Бакча сарайда ала. Белемен арттыру өчен аннан соң Бухарага китә. Бухарада ул араб, фарсы телләрен тирән өйрәнә. Дин белемнәре белән бергә фән белемнәрендә дә гыйлемен арттыра. Дини мәдрәсәләрдә белем алу белән бергә ул Ростов-Дон шәһәрендә реаль училищеда да укый. Бухара мәдрәсәсендә гыйлем дәрәҗәсе белән килешеп бетмәгән Беги белем өстәү өчен 19-нчы гасырның икенче яртысында татарлар өчен гыйлем үзәге булган Истанбулга китә. Ләкин Истанбулда якташы һәм милләттәше Муса Ак егет белән киңәшә. Ак егет аңа илаһият өлкәсендә белемен арттыру өчен Мисырга китәргә киңәш итә. Шулай итеп, аның галим буларак җитешүендә Муса Ак егетнең дә өлеше бар дип әйтергә мөмкин. Беги аның киңәшен тотып, Мисырның Каһирә шәһәрендәге тарихи Әсхәр мәдрәсәсенә укырга керә. Ләкин андагы белем бирү дәрәҗәсе Мусаны канәгатьләндерерлек дәрәҗәдә булмый. Шуңа күрә ул да заманында Шәһабетдин Мәрҗани кебек күбрәк үзлектән белем ала. Бераздан соң Мәккә һәм Мәдинә галимнәреннән дә дәресләр ала. 6 ай буена Һиндстандагы Дюбент мәдрәсәсендә белем ала. Андагы галимнәр белән диспутларда, бәхәсләрдә катнаша. Шулай итеп, Беги ислам дөньясының төрле почмакларындагы белем йортлары белән таныша. Аларның өстенлекләрен һәм кимчелекләрен үз күзләре белән күрә, үз тәҗрибәсе белән якыннан аңлый дисәк хата булмас. Мисырда ул үзенең Тарих әл-Куръан вә әл-Мәзахиф дигән әсәрен яза. Бер 1904 елда Муса Беги туган ягына әйләнеп кайта. Туган ягына кайткач та ул гыйлем өлкәсендә үзен үстерүне дәвам итә. Тирән дини белемгә ия Муса Петербург университетының юридик факультетында ирекле тыңлаучы буларак йөри башлый. Аның Россиягә әйләнеп кайтуы бөек үзгәрешләр чорына туры килә. Беренче Рус инкыйлабы нәтиҗәсендә татар нәшриятын буып торган, аңа ирек танымаган цензура бетерелә. Татар вакытлы матбугаты барлыкка килә һәм тиз арада бик киң тарала. Бегигә үзенең фән, дин һәм җәмәгать эшчәнлеге өчен мөмкинчелекләр туа. 1905 елның байында Муса Беги Камалия мәдрәсәсенә нигез салучы, чистай сәүдәгәре һәм ишан Мөхәммәд Закир хәзрәт Камаловның кызы Әсма Галиягә өйрәнә.
Әсмә ханым белән ул Мисырда бергә укыган Әсманың абыйсы Ибрахим Камалов аркылы таныша. Петербург шәһәренә урнашкач, Муса беги үзеннән алда Төркиядән Рәсәйгә кайтып, нәшрият, җәмәгать эшләре белән актив шөгыльләнгән Габдрашид Ибрахимов белән бергә Үлфәт газетында үзенең язмалары белән катнаша башлый. Беги бу елларда җәмәгать эшләрендә дә актив роль ала башлый. 1905 елның 15 августында Авропа күләмендә иң зур булган Түбән Новгородта Мәкәрҗә ярмаркасы үткәрелгән вакытта беренче мусульманнар корылтайын оештыру эшчәнлегендә катнаша. 1906 елда 2 һәм 3 мусульманнар корылтайларында актив катнашучы була. Үзәк бюро партиясе әгъзасы итеп сайлана. Үзәк бюрога сайланган 15 кеше арасында иң күп тавыш алучылар арасында ул 10нчы урында була. Әле күптән түгел генә чит илдән кайткан яшь бер галим өчен бу бик югары күрсәткеч дип әйтергә мөмкин. 1914 елны Петербургта узган 4нче мусульманнар курултайының секретаре булган Беги съездларның материалларын «Ислахат әсаслары, реформалар нигезе» китабында бастырып чыгара. Бу китап бүгенгесе көндә дә мусульман курултайлары тарихын өйрәнү өчен әйбәт бер чыганак булып тора. Муса Бегиның Рәсәйдәге, Русиядәге һәм чит илдәге тормыш юлына киләсе язмабызда тукталып узарбыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.